Апа белән икәү сөйләшәбез. Мин әйтәм, иртәгә дим, Теләчегә киләләр дим. Бу бер заман кергән дә тегеннән күлмәкләрне алып килеп куйган. Мин әйтәм, кая барасың дим. Кунаклар килә дип әйтәсең бит. Дарья апа, менә озак итеп 102 яшькә җитүнең сере нәрсәдә икән? Шуны әйтеп китегез әле. Күп эшләгәннеке инде шулай. Күп эшләгәннеке инде. Бик эшләдем. Минем күп эшләүче. Совхозларга, колхозларга бик булыштым. Урагын урдым, утызар сотый урак урдым, урак бөрмесендә. Печән вакытында печән чаптым. Печән чабучыларга чабыланына кадәр чүкеп чаптырдым. Хәзер җәяү безне Апаска урман кисәргә җибәрделәр. Барып җитә алмадык әле, бер кич кундык. Икенче көнне барып кердек. Чабаталар тишелеп бетте дип сөйләп утыра. Чабаталар тишелеп бетте. Хәзер менә безгә бер өй күрсәттеләр. Ул өй суык өй. Тормаган өй булды. Тормаган өй күрсәттеләр. Ярар, аңа печенә яктык. Печенә ягып, ике хатын-кыз өен юдык. Шунда тәрбияләнеп, шунда яттык. Бүгенге тормышыгыз ничек соң, Дарья апа? Бүген әйбәт яшисезме? Тормыш Әйбәт. Минем бик әйбәт. Кара минем сеңлем. Минем кызым. Бик кастәжәй. Миңа бик риза, бик бакый. Нәрсә барырга? Әйләнеп тәҙи чолғаны юҡ. Байлар балы чәй икән дисең дә. Байлар балы чәй икән дисең.